проблема ничектер ул башта күтәрелде, мәсәлән, социаль масса күрәм чараларда, аны ничектер китә башлады, ничек шишелде кебек инде. Әмма анда шул хәлгә калалар, тотарлар һәм үз алдык инде бер шундый бер чара оештырырга, кеше тагын җәйлекләргә игътибарын һәм акча җыелса, әлбәттә, аларга шулай тулысынча күчерүдә шулай. Берсенкәдә кемдер татарларга булсын, татарлардан башка, ул табигый хәл. Яна диде милли хис дип санамыйм, бу нидер бер үзеннән кешегә булышу, кешегә булышу ул беренче иң табигый хәлләрдән берсе инде. Әлбәттә, безнең хедлайнерыбыз, әйдәмәс паровозыбыз шундый мабай, Илдар Мубаракшин, ул бик еш чыгыш ясамый. Һәм без аны дөресен генә менә шул хәйрия концертына махсус итеп чакырдык, ул ризалашты. Шулай ук мин үзем чыгыш ясыйм һәм берничә яшь җырчы инде Оскар төркеме, Оскар һәм SG S5, ике яңа яшь төркемебез Джуна һәм Илнар Байназар. Китәсең, туганым, китәсең, аткан айга авыр китәсең. Аткан айга. Безнең юганда кемдер булсаң да начальник, без берничә координатор анда, Саша Долгов, Алсу Исмәгыйлова, Мирә Сагитова һәм башкалар. Менә төрле җирләрдән акчалар килеп тора. Кешеләр үзләре җибәреп торалар. Менә Юсуфчан абзый дигән бер абыйны сайладылар, авыл халкы аның ревизия комиссиясе да бар. Ул үзенең картасын менә бирде. Кеше шунда җибәрә. Мәсәлән, күптән түгел генә мин үзем барып кайттым Кабанарта мәчетенә. Алар шулай ук бер җомга намазыннан соң игълан иткәннәр һәм бер ящикны аерым менә шушы 9 һәм Казанлы авылы халкы өчен җыйганнар. Мин үзем менә үз кулым белән ялгышмасам 20 меңгә якын акчаны алып киттек. Без аны да шулай ук Юсуф җан абыйга күчерәчәкбез Алла берсә. Беренче чиратта ул халыкка ярдәм күрсәтергә тиеш. Икенче яктан менә бездә 1000 километр арада яшәсәк тә татарларга ярдәм итәргә әзер дигән менә шушы әйберне дә күрсәтергә тиеш. Ничектер без оештырабыз да, алар килеп җырлый гына түгел, менә алар да теләктәш белдерә дигән сүз бит инде. Иң беренче чиратта хәйрия максатыннан килдем бу концертка. Кичәдән шундый яңа форматта булган милли көйләрне тыңлаган, милли җырларны тыңлаган, шундый сыйфатлы музыканы ишетергә, яңа төркемнәрне, яңа яшь буын җырчыларны күрергә килдем. Бу чыннан да йөрәктән килә торган хәрәкәт, гамәл һәм бу гамәлне һич тә хупламыйча булмый. Без барыбыз да беләбез, шул авылда булган коточкыч хәлләрне, шуңа күрә без монда шул максат белән килдек инде. Күп булмаса да акчалата булышырга тырышабыз. Альтернатив музыка концерты да бик кызыклы яшьләр өчен дә, өлкән кешеләр өчен дә, чөнки татар музыкасы бер урында тормый, һаман да үзгәрә бара. Кеше дә бик күп җыелган. Шулай итеп менә ике максатны берләштереп шундый матур концерт уза бүген. Без йөгерәбез, алар йөгерә дип. Алар йөгерәләр, без йөгерә дип.